TV. Selam dostlar. Təmli yaşap, təmli oşar için нәрсе эшләргә кирәк дигән сорауга бердән-бер дөрес җавап ул да булса Татмус ТВ телеканалында тәмле көрәш тапшыруын карарга. Һәм инде без озакка сузмыйча кунагыбызны да дәшәбез, каршы алыгыз. Эстрадабызның популяр җырчысы Шәшкә. Selam Bulat. Selam Шәшкәм. Шәшкә син белән кабаттан безнең аш бүлмәсендә очрашуга шатмын. Бүләккә гитара алып килдеңме әллә? Yok bu gitarımı sana bulak git almayayım. Şimdi Bulat, min bulakka jara alıp geldim böyle. Оригинал бүләк. Şulay bulsun deyip diledim. Сразу бүләк итәсеңме? Әйдә. Әйдә, бер куплет, бер кушымта, бер җыр. Әйдә. Алайса. Әйдә. Нинди җыр булачак? En yaxşı günleriniz her vakitte de olda bulsun deyip jırlayık hali. Әйдә. Kişegiler hatiresi ürünü tanda, Munzarı da şatlığı da barısı artta. Hey, hey. Sınmayıp gitken yarların, ötken günlerin, Yazmış alda ezirlegen en zor büləgin, en yaxşı gün. Əli alda, əli alda, Barısı da Hıyalıdır, yolu yaxırda, Mayak bulur, Mayak bulub. ufuklarda. Hey, malades. Rəhmət, şəb бүләк булды бу. Мен бу бүләкне хәзер алдым. Күңел капчыгына салып куйдым. Ул бүләкне без хат җибәрдек телевизион тамашачыларыбызга да. Тапшырыбызны башласак та бүләгең өчен рәхмәт. Җырым өчен кабаттан рәхмәт әйтәбез дә. Тапшырыбызның кагыйдәсен сиңа искә төшерәбез. Димәк, безнең телевизион тамашачыларыбыз хәзер рецепт юллыйлар. Ул рецепт инде безгә килде. Мин аны хәзер сиңа күрсәтәм. Син шул рецепт буенча нәрсәдер бүген пешерәчәксең. Тапшыру ахырында әгәр дә синең ризыгыңда нәкъ шул фотодагы кебек килеп чыкса, әле тәмле дә булса, безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара Металл заводы Ашык акционер җәмгыятеннән әлеге таба синеке булачак. Әгәр дә юк икән, бу табаны без алабыз да хоп, теге рецептны юлаучыга җибәрәбез. Бүләк итеп. Молодец дип. Аңлашылдымы? Anladım. Син әсәр пешергәндә мин моны әле хәтта гитара итеп уйнап та торган ким, сиңа көч ярдәм биреп, көч куәт биреп. Ә хәзер әйдә, танышык, кем икән ул сиңа каршы бүген көрәшүче? Хайруллина Гөлнар Дамир кызы Казан шәһәрендә яши. 28 яшь, хөкемдарның булышчысы булып эшли. Кияүдә 5 яшьлек кызы бар. Буш вакытында тортлар пешерергә ярата. Я, Гөлнар белән таныштык. Күрсәтимме? Нәрсә җибәргән безгә Гөлнар? Hoppa! Нәрсә дип уйлыйсың? Bu smetannik kaşağı. Бу сметанник аша, миңа калса бу чизкейк кебек әйме? Чизкейк кадәр Бу сметанник белән чизкейк алар икесе бер тирәрәк әй аларның. Ну, чизкейкны ярар әйтеп тормыйм, ну. Булай әсмәтәнник дигән. Әшмәтәнник. Bir taqır pişirip qarağanım var smetannik. Bu ikinci taqır bulacak. Tırışırız indi Bulat. Шо килеп чыксын дияме? Aha, yarar, Зинхар. yarar. Әгәр дә булай килеп чыкмаса, таба китте Гөлнарга, Казан кызы Гөлнарга. Я, мин сиңа уңышлар дип калам да. Рәхмәт. Эшерә башлыйк. Başlayız ayda. Я, достар, безнең Кукмара табасы өчен креш башланып китте. Крешәбез әсмәтәнник, мин аны татарча әйтәм, әшмәтәнник. Пешергән дип, бер тапкыр пешергән булгач, инде синең тәҗрибәң зур. Ne başta mayını salabız indi. Яра, юк, мин беләсең, мин әшмәтәнникне ашаган гына бар. Aha. Сатып алган бар. Ну, ашаган бар аңлашыла. Һәм хатын пешергән диген ашаган бар шул. Абылай. Sen bik temli pişireler de bileyim min. Молодец, булдыра. Biz күбрәк шарлотка пешерәбез җәйкән. Min de Син шарлотка пешерәсеңме? pişirem joylu bitim. Joylu, менә olma vaqtında Бу елны бит бигрәк тә алма күп булды име. Әйе. Сезгә алма каян килде? Кайлардан алмалар алып ашадым. Менә көтмәгән җирдән әллә кайлардан килде
Алмалар қоя барсаң, өтінісі алма алып келген. Қапшық еме? Қоя қойырға білмейбіз, ташларға жалқа deyip. Таштарға жалқа деп варенье ясадыңыз. Yok. Қойнаттың ма? Yok, Сен неге қойнатпадым. қожабеке, сен вареньелер қойнатмар ясыран қожабеке әлі сеңа әтиянелер анда Мен аны- кімдер қойнатып қана беріп, қызым, Neyde, суытқыштағына нетем, сақ қойсың. соқпен. Морозильникте енді. Морозильникте. Алманы. Ана шунан қыш күні шарлотка ашыбыз қыш бойы. Қарал, бұл бит идея. Бұл бит лайфхак, шешпеден. Так, компот ясамайсың енді. Ясағанды ғана. Әлі әнейім, Аллаға шүкір ясап тұра, бізге беріп тұра шуңа көре. Әлімен кесеменсек? Алия. Алия? Алия. Алия апа. Молодец. Көбірек жасағыз, еме? Көбірек жасаған болсаңыз, бәлкім бізге де келген болар бүгін. Бір компот. Ярар, екінші ел алып Келіп жетмеген. Иә. Шуннан. Май білән шекерні бұтадық. Так. Қазір солабыз. Бұл Бойында разрыхлитель, екінші түрлі еткенде бұтаген. Көпірті атырған әйбір. Қамырын енді. Қамырын мұн нәрсесінде. Сеға қамырын ясысың ма? Қамыр ясым қазір бірінші. Аншы қамырын айырымын ясылар, анасын тігісін мен Міне бітін біз едім. қамырын ясап қоябыз да енді. Анарысы Жайып. Жоқ, башта көбірі кетіп. Ал көпір атыра барасыңа. Анарысы Разрыхлитель біле. тобаға жайлап қана жайабыз да, Хәм істені сметан салабыз. салабыз да. Сметанына түгін, инанда бар тағын. Юмырқасы бар, шекері бар. Тігін әсесі бар енді. Яра, жейлерін шықызды? Жейлер бек жоқшы ұзды. Сабан тойларын Сағадаттағы гірлеттік. сабан тойлар енді. Тойлар юбилейлар енді. Шул іш болсын, но бір гіне көңілге ауыр бір болды. Енді менің 77 яшында әбейім өліп Вафат кетті. болды. Шуңа көре Орны жұмақта зор болсын. қайғы болды біздің Сөзі үшін. біз дұға болып бара берерсің. Шулай болсын, амин. Сен ол әбейде өскен едің. Бала Менің шағың. әбейім ғұмыр бойы бізді ошатып яшады десең де ярый, ұлы күші бітейін нәрселер бересі келе қаман ол күші. Қайтқан сайын. Берәңге алып кетегіз, Мәне табық көк қайтығыз деп. 8 июнде болған инсульт 8 июнде меңа бір шилек юмырқа жіберді. Айтаменді, өлгенші әйбір жіберді меңа деп. Міне шул. Әбекей. Орны жұмақта болсын енді. Так, давам етеміз әйбет. Так. Мұнда разрыхлитель болды, қазір нәрсе салабыз. Қазір, менімде бір шашка бар екен. Мен де өзім үшін үйренем. Оны салабыз. Бұл біздің шашка кішірек, шуңа көре біразға көбірек салабыз. Амын бұл қатарға келем мұсың? Әйді болады бұл қатар әлі. Бұлар, не білен, оғаш қошық білен әрекеттерін бұл қатарға бұла. Жеткендір еме, Бұл жеткендір. 2 стакан бұларға тиешінде. Так. Так, давам етеміз. Жей тұрында сеше башладық, қойадыранда ял етулер ғадетті бейді бітінсе қазір. Бұйыл нейінде жерлер қойда. Қырымға, Анапыға, һәм шет елге. Яйсе туған яқ сети деген шындай жерлерге. Қойда алып тегіз көбірек. Біз әлі бұйыл ял ете алмадық. Әлі үлгірмәдіңіз? Үлгірмәдік, міне бәлкі Шойда пландарда бар ма? бар, бек барасы келе. Қияш көріп айтасы келе. Қияшылмады бейді бұйылны? Бәлкі оңайлға қатылы, или оңайлдан соң өлейбіз. Бәлкі оңайлны. Қорша олға деп. Жылы яққа енді. Ойда бұлса. Тубай! Иримне әйдәйінді деп әйте башладым енді. Бір аз ғана. Ал нәрсе? Қызыбыз енді әлі қошан жиынайынды. Қызығыздың барған бар ма? Мәншітілге әлі деңгіз көргені бар ма? Әлі деңгіз көргені жоқ. Қызығыздың әлі все включено деген система бойынша өткені бар ма? Ол бағалар біле болсалар анда картофель фрінің бушқа екен. Ол уже аны біле болады. Шолай ма? Интернеттан қарап біле. Балақай. Балағыз дегені весна. Кімдер білмен, білмеушілер бардыр. Білушілер де болса. Веснаға көптен төгілгені 3 еш толған. 3 толды бет. Мен өйдерім, сіздің қызығыз туғаш бетінде шонда келіп шытып қатырыз ме? ЖК весна. Бұлар медем шында квартира олашақлар. Нейсе бұларға бушқа берешеклер. Ну, ярар, бушқа болмасара. Теге бәйелерін біраз түбән айтып. Менің андай қиялым бар еді. Ну, қазір енді біз екінші жерде квартирабыз. Шуңа көре, ол қиял жоққа шықты енді қазір. Ярар,
Дисна. Пішірем. Әлі балалар бақшасына ереме? Менә йөри башларга 3 яш толғаш бит инде. Демәк, балалар бақшасына быелны 3 яш толғаш йөри башлый бит инде. Алла бирса инде йөртәсе килә, үзенең дә йөрисе килә инде. Друг кирәк миңа ди. Друг. Друг. Подруга түгел, а друг. Нәкъ Ну, шулайрак буга инде белмим. Мен уйлыйм инде кызым сиңа иртәрәк түгелме саңа дип уйлыйм. Друглар турында уйларга. Ул нәрсә? Әние. Баршылма. Мен әйтәм инде, менә кызым детсадка баргач, анда синең күп була дусларың дип. Ул нәрсә ди? Хыяллана инде нишәсен. Һәр 3 яш толғаш бит инде ул балалар бақшасына йөри башлаган, димәк. Менә әле башлады Булат, әле генә йөри башлады. Ошыймы үзенә? Шамы кая, арып кайта. Балакай. Әйе. Ярар әле сезнең кызык тормышыгыз башланаган икән балалар бакчасында. Әйе, шулай инде. Хәзер балаларны битеге алып бар, булмый. Алып баргач, алып кайтып булмый аннан соң. Ярар, уңышлар дип калабыз без аңа. Татар садиге масаң? Менә татар садике булмады шул. Менә бик күчерәсем килә, хәзер шуның белән мәшгуль мин. Өйдә татарча сөйләшәсең монда. Хәзер татарча сөйләшә башладым. Хәзер ди амың арчы Кытай телендә сөйләштең менә. Урысча, татарчалый шул Булат. Хәзер инде кыенлыклар тугач мин әйтәм, булай булмый бу, татарча кирәк. Татарча җырларга өйрәтә башладым. Соң түгелме соң инде? Соң Юк, сөйләшә. Соң түгелме. Бер көнне мин әйтәм, Аның өчен ирекнеңдә татарча сөйләшү кирәк. кирәк шул, кирәк. Ну, ирек ике телдә бутап сөйләшә инде. Веснага бер көнне әйтәм, кызым. Да, ул миңа әйтә. Яни, ты мне отдай телефон, ди миңа әйтә. Мин әйтәм, татарча сөйләшәсеңме соң ди? Сөйләшәм диде. Шулай булгач. Татарча. Үзенә кирәк тә сөйләшә. Үзенә кирәк тә шулай балалар, я. Манса ике дирсең. Инде тагын бакат әле сорамыймсың? Әни нишләп миңа сез шундый сирәк исем куштыгыз? Весна дип. Юк. Алай әйткән юкмы? Юк. Әйтсәләр ни дип? Ты принцесса дисәләр. Ага. Я весна дип җавап бирә. Аннан соң ты милашка дисәләр. Я весна дип җавап Ул Милашканы уйлый теге исем дип. исем дип уйлый. Милашка принцесса Весна, әлейнән сиңа сәлам. Өйрәнеп тор, кирәге чыгар. Әйе. Дуслар, безнең сметанникның инде нигезе диярлек. Әзер. Әзер менә Шулай бит камыры. белән җәябез. Кырыйларына да бераз гына лексын дип. Безнең табасы зуррак булган мәллә. Табасы зуррак булган ие. Бераз гына. Камыры. Ишетәсең. Бер ишетә алмай. Ярар, әйе без Ну бу минем гаеп түгел. Шо. нигә? Нигә синең гаеп түгел? Табасы минеке түгел чөнки. Белмим инде. Белмим, сорарга иде, атабагыз нинди дип. Шуңа карап камырны җәйргә иде, дөресрәк басырга иде. Дуслар, безнең инде әшмәтәнникнең нигезе әзер. Менә камырын да җәйеп куйды табага. Шундый пыяла таба алдык әле без. Әйе. Я. Хәзер инде эшлеген кирәк. Так, оха, күкәйдән чыккан. Тыш, тадаш. Гомумән без монда сөйләшкәндә ачыкладык. Шешкә әйтәм, мин камыр ризыкларын бик пешермим ди. Бик әллә пешерәм. Наоборот пешерәм. Наоборот пешерәсең? Әйе, күп пешерәм. Ирем әйтә, булай пешергәч ничек ябыгым инде миндә. Сметанник пешермисең син? Сметанникны менә бер генә пешергәнем бар. Аблай теге. Дөрес аңламаганмын икән. Аблай теге бәлешләр, Аларны пешерәм. мантыйлар. Алар без теге авылда үскәч камыр ризыксыз булмый инде, без шуңа өйрәнгән. Так, итле бәрәңгеле инде барысы да. Итте бәрәңгеләе. Жарар, кара әле итле бәрәңгеле дигәннән иҗат турында син гитара алып килдең бит инде. Иҗат турында концертлар быел ничек концертлар. Концертларны оештырабыз. Әле менә 5 яңа җыр эшләдем Булат. Шуларны эшләп бетереп киләм. Барысы да гитара беләнме? Юк, барысы да түгел, алар төрлечә инде. Теге беренче бер төсле була алмый бит җырлар. Нәрсә турында? Темалар берәрсенең бәлкем берәр эксклюзив тема бардыр. Мәхәббәт, Әле һаман да шул мәхәббәт. туганнар, аннарысын җавапсыз мәхәббәт. Мин сине яратам, ә син Юк, син син мине сволочь, ташладың, менә шундыйрак. син сволочь ташладың. Так. Аннан Мин берсе яратам, бар син инде безнең
жауаплы мәхәббәт турында. Әтеген демек мәхәббәт ол сені ярата, сен аны яратмайсың мәселен. Бар әле 20 артымнан деген кеберек шундыйрак. Андай еменемеде олдан бар еді шуңа. Ол теманы алмадым мен bu yola. Мәхәббәт турында беләсеңме ничә җыр? Бик күп. Өтірісі де, наверное. Бүтәнесе дә. 5 қалап песок салабыз. 5 кала. Яратмыйча яшәргә мөмкин түгел бит ул булат. Иде алдын сүзләр. Яратасың? Һәрбер нәрсәне ошарга пешерәсең, анда яратырга кирәк, ошарга пешер. Алса тәмле булмый бит ул. Алай икән. Карале, бу сметанник деген сүз алынган инде. Сметананы салабыз. Да? Да. Син яшәрме? Аңладым. Юк, салабыз да дим. Әйе, О, салабыз. кушымча иде. Салабыз да. Да, деген әйе деген сүз түгел. Ага. Һәм аны монда тутырабыз да. Юк, менә ванильный сахар салабыз, әзрәк тәм кирсен өчен. Аллам, бигрәк мәшәкать бер икән бу. Соң Гөлнара, сатып алсаң гына яхшырак булмыймы соң? Анда 1,5 шәй калагы кирәк, шуңа күрә без инде якынча салабыз. Менә шулай. Булды. Бутыйбыз. Бутыйбызда моны монда Салабыз. Һәм Пешкә тыгып куябыз. бетте эше. Бетте, шундый жайлы. Аха, булдымы инде? Булдымы булат? Әйдә. Салабыз. Менә иң кызыгы минем куарисым килә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Хәзер без шушы Массаны, сметаналы массаны салабыз. сметаналы. Табага. Кара менә бит сметанник килеп чыкты бит инде монда. Кайткач ирем точно Ягын әйдә җаным. пешертә инде. Кадерлем. Ул безнең сметанник ярата. Менә бит сатып алганчы үзеңнең мәхәббәтең белән әзерлисең дә. Әйе, әлбәттә. Яра, без моны хәзер дуслар озатабыз инде духовкага. Бисмиллаһ әйтеп. Сез без бу эшне башкарган арада тәмле көрәштә реклама карап ала аласыз. Достар, Татмус ТВ телеканалында тәмле көрәш дәвам итә. Бездә кунакта булган җырчы Шәшкә һәм без Шәшкәгә дип махсус бер табышма хәзер. Бер түгел инде, ишәү. Мин сиңа хәзер картинкалар күрсәтәм. Ишәр картинка булачак. Син бу 3 картинканы берләштереп торучы сүзне әйтергә тиеш булачаксың. Шундый кушымталар да бар инде телефоннарда, андый ребус дип атсак та була инде без менә. Аңларсың дип уйлыйм. Әйдә, башлыйбыз менә иң беренчесеннән. Нәрсә күрәсең син монда? Беренчесендә бу төрмә мисың бу нәрсәсең бу? Ага. Алла сакласын истәр. Алла сакласын. Икенчесе фотограф. Так. Тага төшерә. Өченчесе Сәбит. сәпит. Бездә сәбит. Бу бер сүз булырга тиеш, бөтенсен бердәштереп Әйе, нәрсә берләштерәм монда? Детальләре. Менә бу нәрсә менә бу? Менә бу хәтта менә бу да әйтеп бирә алай инде сиңа менә бу ебер. Менә буларның нәрсә? Әгәр дөрес сүзен тапсаң шуңа. Монда ни бар? Бу нәрсә бу? Менә бу нәрсә бу, ярар. Бу бит инде Белмим. төрмәнең Бүлмә. төрмәдә бүлмә дип әйтмиләр аны. Хәзер әйтәм. Камера. Ай, молодец! Менә бит. Абрасым тагы нәрсә? Бүлмә. Общий, мин нәрсә уйлаган? Нәрсә? Утыру дигән сүз. Монда да утыра, бу да утыра, монда да утыралар. Ансы әле минем башка килмәгән ди. Утырып тора шулай. Әйе. Кара әле син икенче вариант белән таптың әлеме? Так, камера булды. Оның камерасы. Аңлашылды. Шулай бит. Ансы бик җиңел инде, бик җайлы. Кафе. Кофе. Будильник. Будильник. Ничәне күрсәтә? Карап тор һәм ябалак. Бу хәерле иртәдер инде, может. Хәерле сез генә кем өчендер? Иртә. Бу иртә. Бу ябалак. Хәерле иртә, монда хәерле кемгәдер хәерле. Ябалак өчен хәерле түгел. Тургайлар өчен хәерле. Әйе. Күрәсезме моны торган? Син ничә торасыз гадәттә сез? Төрлечә. Балалар бакчасына илтәсе булгач иртәрәк инде. Иртәрәк инде. Кем илтә балалар бакчасына? Ирек.
Ширатлашып илтәбез инде кемнең вакыты бар. Сыбырасына катлы булып булырга мөмкин. Кем белә бит? Кем белә? Кишер. Шиләк, Һәм кыш или урманмы? әйе, монда күбрәк кыш дип әйтергә мисал ярдәм итәм. Кыш. Кыш. Зима. Весна түгел, яме, зима. Кыш, шиләк һәм кишер. Һәм веснаны күз алдына китер хәзер үзенең балаңны. Мисал ярдәм итәм. Кыш көне балаң урамда, Урамда. весна менә кышта. Шиләк кишер. Ничек кирәк анда? Бу ни? Снеговик ясыйбыз. Менә. Молодец. Кар бабай диләр. Кар бабай. Кар бабай диләр бездә. Менә шулай бит инде. Кыш көне шиләк ясыйсызмы? Ясаган бар, ия. Бармы? Үзегез тәгәрәтеп. Үзебез. Ну кичкенәне генә. Хәзер елдан ел зурайыр инде ул кар бабай. Мен әле бер мәсьәлә беләм, ул Кар бабай турында. Ансын соңрак сөйләрмен, яме. Сөйләй. Монда сөйләп булмый. Бер кыз белән бер малай урамда шәһәр багалары инде. Кар бабай ясыйлар. Хәзер бетмәсә түгел. Беренчесен койлар, икенчесен, өченчесен койлар. Теге шиләге дә табыла. Хәзер карап тор, нәрсәдер җитмәй. Теге малай, дими беләм. Кишер кирәк дип шигырып китә. Нигә? Подъездга кирип китә. Артыннан кыз кычкырып кала. Икене алып чык, бернада кишер куярбыз дип. Нормальный мәзәк. Миңа калса, булды. Бу бирим белән инде син бу биремне башкарып чыктың. Әлбәттә, мин бераздан ярдәм иттем инде. Инде. Рәхмәт әйтмәсәң дә була аның өчен. Әйдә, гитара алып килгән, тагын бер җырда башкарыйк әле. Беребез белән булмас. Нинди бер тагын репертуарында бер җыр. Ни өчен гитараны әле алып килдем? Миңа бик күп кеше яза. Гитара белән җырларымны күбрәк чыгар әле дип. Аны мин баянда да уйныйм, баян белән дә чыгарга кушалар. Шуңа мин быелгы концертларыма да инде Баян белән гитара күтәреп барам да һәм әйе. ярты концерт баянда уйнап җырлыйм, ярты концерт гитара уйнап җырлыйм. Әйе. Ну ярты концерт булмаса да, шулай итеп җырларга исәп. Шуңа күрә тамашачыларны да таныштырып китәм. Күбрәк минем иҗатым белән танышсыннар иде дип. Амин. Я, алабыз гитараны. Әйдә. Хәйдәм дуслар, шешкә кулында гитара. Мен тәкъдим иткәнем бәлки мен уйнап, син җырларсың дип. Як булат, мен үзем башында барысын да башкарам дип. Шулай булгач әйдә. Автор башкаручы. Бу минем Бу синең язган җырың җыр түгел. Ярар. Бу җырны мин бала чактан җырлыйм. Яни белән карыйдык спектакль, Зәңгәр кыңгыраулар җыры бар анда. Менә шул спектакльдән җырны җырлап Җирдә күктә. Җирдә күктә кайда барсам шунда. Әйәр. Бик рәхәтләндем, мин дә яраткан җырларның берсе. Кырда йөргән чакта кыңгырау гел, бүләк иткәннәрең истәгел. Шуннан бирле сине сагынганда, кыңгыраулар шыңын ишетәмен. Җирдә күктә кая барсаң шунда, уем синең белән очраша. Бөтен хыялларым шыңга аша, зәңгәр кыңгыраулар шыңласа. Бөтен хыялларым шыңга аша, зәңгәр кыңгыраулар шыңласа. Сине биеккә очып күздән киткәч, шыңлаганын күкнең ишеттем. Күңелемне дәшкән күк гөмбәзен, мин кыңгырауды ишеттем. Җирдә күктә кая барсам шунда, Барсам да күкмара. уем синең белән очраша. Бөтен хыялларым шыңга аша,
зәңгәр қыңыраулар шыңласа, бүтін қияллар бішінға аша, зәңгәр қыңыраулар шыңласа, зәңгәр қыңыраулар шыңласа. Дирижер мен. Дирижер болып та ішлей аласың. Рахатланып. 3/4, 4/4, 2/4 ғана білеміз. Біз шешке сіздің алқыштарыңыз рахмат ема. Рахмат, тағын гитарың баян шылай келгелерсің. Алла берсін. Әлі қайтып кетмейсің, қазір енді сенің әшмәтән негіңа проба ясар уақыт келіп жеті. Ол проба ясағанша біз тағын бір қат біргелешіп едегіз әлі тәмлі реклама қарайық. Я, достар, біздің тәмлі краші біздің финал іліші, финал минутлары. Қорқам енді. Нәрсеге қорқасың енді? Сенің пішкен ме? Пішкен бет ең мұхимі. Қаме әлі қойып қара дейш. Демек, бізге бүгін Гүлнар есімлі Қазанда ешоші тамашашыбыз. Нашында сметанник рецептін юллады. Тышқы қияфеті білән шалаштырабыз. Шешкен алай түгел. Кстати, біздің біразына кейіп кетті, мен аңса қатта ектебар етмейм. Біздің жектер әлі көкейі көп болды шында, емарқасы. Оның табасы кішкіне, шыңа көре оның бейігірек болды. Йо, мен бейігілігіне әлі қатта қарамайым да, әлі аңса бейігілігіне қарамайым да. Оқлық, бейігірек, қам жектеріндер формасы шындай болған саны башқа білмейм. Аңладым. Бұл сенің жектер классический сметанник қағышап қалған. Біз біразына кедердік, мұнда бәлкі менің ғайыптар, мұнса сенің ғайыптар, сенің духовка түгіл. Тұшқы яғы білән ұқшамаған, конечно. Оның оқ болған, менің сары. Сенің сары не шаптырай. Ғайып етеш жоқ, шәшке ғымырында екінші тапқыр сметанник пішірді, екінші тапқыр, достар. Пішірген жоқ, мұна кіші пішірмей. Сатып ала олағын, нәрсеге? Сатып алдым, уақытын, аны пішірген уақытта яңа жыр яздыра, гитара өне, сәр қызы білән өне шылай бет. Міне, шоға, не обижайсы? Жоқ, не Ләкин обижайсы. бүгінгі таба меңа қалса Гүлнарға кетешек. Сен қолып қарайынды баштан. Әлі түгін болат ашық ма дей? Болат ашық ма сен әлі ашық? Так, тадин, там, тададым. Бисмиллахиррахманиррахим. Бұлай не еще көріне? Гүлнар, тәмлі? Қойнан кешті тәмлі екен, еме? Гүлнар болмаған болса, пішірмеген болыр едімей бет сметанникні. Міне бет. Сен рахмет етерге тиеш қазір Гүлнарға. Гүлнар рахмет, шындай рецепт юлдағаныңыз үшін деп. Тағын рецептларыңызны юлағыз. Міне бет, яңа ебір үйрендім бүгін. Хасеніне шын-шынлап сметанник пішіде білесің. Мен бүгінгі кімденсің, шылай бет. Қойтасың, ерек, веснаға, сағына да кімдер, әнелерек несіне туғандарға Ұжын сұрайлар енді. пішіріп көрсетешексің, еме? Ярар. Абылай, әфәрин. Алайыз, тәмі бойынша тәмілі, мен тегі тұшық қияфәті бойынша ғана бейлендім. Шоған көрі, мен өзің тапшыр, Гүлнар, құтлыйбыз деп. Гүлнар құтлыйбыз сізге, мінәші көкмара маркасы, табасы сізге. Бүләкке. Рәхәтләніп құлғанығыз, бек яқшы таба. Һәм вағыда итегіз, шешкенің концерті болғанда Қазанда сіз біргелешіп келешексіз ғаиләгіз білән, улығыз білән. Әлігі. Һәм енді Гүлнар, вағыда итегіз, шешкенің Қазанда концерті болғанда сіз концертқа келіп, аның білән лично танышашақсыз. Спонсорымызға рахмет, Гүлнара, сізге рахмет. Достар, сізде өзіңіздің рецептларыңызны әдәгіз қарап ятмағыз, рецептларыңызны юллағыз бізге. Сіздің де реал шансыңыз бар көкмара табаларын ұтарға. Өзіңіздің рецептларыңызны юллағыз TMTV онлайн инстаграмының директінен көрсетілген телефонларға юллайсызда. Һәм шыны табалар ұтасыз. Біздің жыршыларыбыз, артистларыбыз білән кірәшіп. Енді кейбітлері бар, көкмараның шылай өздерінің инстаграмлары бар. Yazылыз инстаграмларына көкмара посуда, көкмара official деген. Анда түрлі акциялар өтеп тұра, болып тұра. Келесіз де аласыз, міне бет, есе интернеттен заказ бересіз, таба сізнікі. Шешке, сен азур рахмет келгенің үшін, жырларың үшін, пішіргенің үшін.
Тілектерің болса, әйде, біздің міне телевизион тамашашыларыбызға еріштіре аласың. Булат, рәхмәт шақырғаныңыз үшін. Мен енді мында беле 5-ші тапқыр бу тапшырды. Шутуннан Әйе, шынлап та ашарға пішіреге мен тағы да көбірек үйренем, ел сайын, достар. Сіздің ярдәм белән һәм дә инде, достар, барыгызга да уңышлар теләп калам. Исән сау булыгыз, җырлап яшәгез. Минем концертларыма килегез. Шо достар, тәмле яшик, тәмле ашык һәм инде тәмле көрәшне һәр атна сайын Татмус ТВ телеканалында күзәтеп барыйк. Сау булыгыз. Сау булыгыз.